Tataristan radiosunda 50 yıldan artık işledi. Hem şu vakitte o Tatar müzik sanatın propagandalauga efir aşağına tügü sahneden de zor ülüş götü. Monlu uzun halk köylerin şu kadar yüreklerge ütüp kıratırgan itip bütün niskelikler bilen başkara idi. Soңғы yıllarda Rafael abinin yüreği koy vakitte ernip koyaydı. Çünkü zavuk, zırga kimedi. İlham abi etkençe kim tülü şul zırgıy başladı. Radyoga bargaçtan mine eserini alıp kilesin bit ne bit. Ol tыңнап карай. Ol bit үзәле бит әле, ул вокалист гына түгел, җырчы гына түгел, үзе бит әле инструменталист бит ул. Bir notаны да бирәм. Инде бит клавир бит бит. Әникәш, аңлатып торма, уйна, разберемся гына дип әйтә торган иде. Җитешмәгән җирләре булса әйтә. Әне монда булайра, монда аның бит инде тормыш тәҗрибәсе дә, әдәбият сәнгатьтәге тәҗрибәсе дә зур бит инде. Рафаил абыйның Флайтып, менә шушы әсәрләрне җитешмәгән җагы әйтеп бар төзәтеп алып кил дип әйтәләргә. Әйбәт булса инде кер языл дип әйтәләргә. Радиога язмалар язганда да бик игътибарлы, һәр сүзгә, һәр музыкага анда җиңел карау мөмкин түгел иде. Ул безнең тарихыбызга алтын фунтлар әзерләгән кеше, әлбәттә, вакытында анарга үзенең дәрәҗәләрен дә алырга булды. Һәм ул ниндидер күләгәдә дә кала бирде. 50 меңнән артык җыр безнең радио фондында әзме күпме үзегез уйлап карагыз, аларның барысы да диярлек Рафаил абый заманында тупланган. Алар сәнгать совет аша үткән, алар тикшерелгән, сайланылган. Аның моңлы җырлары. Аны сәхнәгә чыгып залны җылатканнары. Дәртләнгәннәр барсы да истә. Әлбәттә ул бик артист. Әлбәттә ул бик талантлы кеше. Һәм үзегез беләсез, бик әдәпле кеше. Аллаһи раббил аламин, ар-рахманир рахим, малики яумиддин. Allahu ekber. Fani dünyadan ahiret dünyasına köşken hürmetli Rafail Zarif olanın hürmetine jıyılgan, cinazaga jıyılgan dostları, kardeşleri, doğanlarına Rabbim sabırlık verip, ama dua kılıp mengilik düşmaklarda görüşürgen nasip etsen ide emin.